Esenlermisiniz hürmetli dostlar? Sizning ekranlarınızda TMTV kanalının en reytingli jırlauki topshirig'i dostlar. Bari tek bizning topshiriqdagina o'yin kulki, yaxshi kayf, motor jırlar ham men Rifat Zaripov. Hem indi şulay yok topshirig'imizning olishtirg'isiz muzikanti menim yordamchim DJ Ayon. DJ Ayon in the mix. TMTV kanalını kuzatib boruvchilarga bugungi o'yinchilarimiz bek tanishdir. Chunki bizning telekanalda borgan bek ko'p hit paradlarda qatnashgan jırchilarimiz, o'yinchilarimiz qatnasha. Ko'rib turasiz, endi biz menim sol yoqda Tatariston vakillari bo'lsa, ko'rishi o'ng yoqda Boshqirdistondan kelgan bizning o'yinchilarimizga jilli olqishlarimizni yo'llaygan do'stlar. Shulay deb o'yinchilarimiz bilan tanishib o'zik. Birinchi o'yinchimiz bizning Oysulu. Oysulu Taqyanuzova, Башкортстан Республикасы Шакмагыш авылыннан. Кияүдән, тормыш иптәше белән 2 бала тәрбиялиләр. Кеше каргышыннан, авыр сүздән куркам. Кумиры Әлфия Авзалова. Әнисеннән һәм игезәк сыңарыннан үрнәк ала. Айсулу эмоциональ һәм ярдәмчел кеше. Айсулу, мен инде һәрбер уенчыга да үземнән бер сорау бирәм. Синең анкетаны карадык та, укыдык та, шундый бер сорау бирим әле. Білуім бойынша сен қазіргі вақытта декретта, ялғышмасам? Әйе, декретта. Міне, ол баланы кемге қалдырып кеттің, нешеклер шығып кеттің, шының тұрында сөйлелі. Йөрәкләре өзелеп тұрды инде. Ол баланы қалдырдым. Яшьтә 5 айлык Рамзан исемле кичкенә улыбыз. Аның абыйсы, Алла бирсә 17 яшь була, Фидан исемле. Һәм дә әтисе, тормыш иптәшем Инсаф. Алар Өчәү өйдә калдылар. Өчәү калдылар әйе. 3 мужик калдылар иде. Өчәү булса карыйлар инде, берсен берсе Алла бирсә. Ну барыбер 3тә 1 шулы бар инде. 3тә 1 шу бар әйе. Йокламаган ул да көйләнә акырсы, әнисе өчен. Шулай инде, шулай. Һәр вакытта ана кеше бала дип җан атып яши. Монда килгәч, уенга килгәч, бер генә сәгать онтылып тур, барысы да әйбәт булачак. Баланы караучы бар. Киттек, танышабыз икенче уенчыбыз белән. Икенче уенчыбыз Башкортстаннан килгән шулай ук Җәлил. Җәлил Гайбадуллин, Башкортстан Республикасы Караидел районы Яңа Муллакай авылыннан. Өйләнгән, тормыш иптәше белән малай тәрбияли. Бала чакта президентның телохранителе булырга хыялланган егет хәзер бар вакытын музыкага багышлый. Яман ширдән, якыннарын югалтудан куркам. Үзен акыллы, гади һәм көчле рухлы дип саный. Девизы алга таба атларга, максатларга ирешергә. Җәлил, сиңа да шундый бер сорау биреп узам. Син инде бик күп хыяллар бар дигән саңанда, теләкләр, синең иҗатыңны инде без беләбез. Иҗатта, сәнгатьтә кемне кумир итеп күрәсең һәм кемнән үрнәк аласың? Шуның турында гына әйтеп уз әле. Сәхнәдә минем өчен яшьтән инде Салават Закиевич һәм Айдар Ганиевич, алар минем өчен әле дә кумирлар булып торалар. Үрнәкне алардан аласың иде. Үрнәк алардан алам. Алар кебек буласы иде. Алла бирсә. Алла бирсә, уңышлар телим Җәлил сиңа. Булырсың, Алла бирсә, булырсың. Алар да Башкортстаннан булганнар бит әле. Син дә булырсың. Күчәбез Татарстан вәкилләренә. Безнең өченче уенчыбыз Динара. Динара Шайдуллина, Арча кызы. Хыялы тату тигез гаиләдә сау-сәламәт бала үстерү. Динара сәхнәгә беренче тапкыр 5 яшендә хинт бию белән чыккан. Шул мизгелдән сәхнәгә гашыйк. Танылган җырчы булу өчен 10 еллык педагог карьерасын икенче планга куярга әзер. Кумирлары Гөлзадә Сафиуллина, Салават Фатхетдинов. Девизы максатыңа ирешкәнгә кадәр эзлән, гел хәрәкәттә бул. Динара, белүемчә инде син җырлау тапшыруында беренче генә килүең түгел, син катнашканың бар, әйме? Менә бу юлы нинди максатлар белән, нинди ниятләр белән килдең? Беренче килгән вакытта да җиңү максаты белән килгәнем юк иде минем. Менә шушы җырлау тапшыруны яратам, гомумән алганда TMTV каналын яратам. Шуңа күрә гел катнашып торырга исәплим. Әйе, уңышлар телибез. Инде җиңү булырга булса инде. Әлбәттә, катнашу үзе бер шатлык, үзе бер рәхәт. Уңышлар телибез Динара сиңа. Һәм танышабыз 4нче уенчыбыз Айдар.
Айдар Сәрвәров, Казан егете. Өйләнгән, бала чактан җырлый, музыкаль белеме бар. Диджей ролен башкара, машиналар белән кызыксына, сәяхәт итәргә ярата. Йыланнардан куркам, үзен реалист дип саный. Сүзендә тормаган кешеләрне яратмый һәм үзендә дә әлеге сыйфатны тәрбияли. Начар ягы еш кына соңга кала. Кумиры Илһам Шакиров. Девизы кылган эшләргә үкенмичә, барлык көчне туплап, үз максатыңа иреш. Айдар, сиңа да шундый бер җиңел генә сорау бирәм. Артист синең өчен нинди булырга тиеш? Артист беренче чиратта ул халык яратырга тиеш һәм халык аны яратырга тиеш. Менә халык сине кабул итсә, син үзеңне инде артист дип санарга мөмкинсеңдер дип уйлыйм мин. Ага, шулай дип саныйсың. Иң беренче шул булырга тиеш. Артистны тамашачы яратса, все, артистмы син, артист түгел, тамашачы ярата, син уже артист инде. Ну, әлбәттә эшләргә инде үз үстеңдә, гер алга барырга, ансы инде. Аның пунктлары бик күп инде артистның, шулай бит. Дөрес. Дөрес әйтәсең. Рәхмәт бик зур. Уңышлар телибез һәрберебезгә дә. Теләгән теләкләрегезгә ирешеп куйган максатларыгызга үрләргә насыйп булсын. Егетләр, кызлар белән таныштык. Без уенны башлыйбыз. Хөрмәтле уенчыларыбыз, бездә беренче тур. Һәм беренче турны инде сез җырлау тапшыруын карап барган булсагыз, беләсездер, таныштыр. Безгә экран кирәк була. Экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр, язучыларыбыз, анда кемнәр генә юк, барысы да пәйда булачак. Сез шуларны танысагыз, урыннан кычкырмыйча, матур иттереп кулны күтәрәсез дә җавапны әйтергә тиеш буласыз исем фамилиясе белән түгел, яки аның берәр җырын җырларга, яки аның берәр шигырын сөйләргә, яки ул кемнеңдер иридер, кемнеңдер хатыныдыр, кайсыдыр яктандыр. Ничек тә булса сезгә аны миңа аңлатырга кирәк була. Әгәр мин аңлыйм икән, аның исем фамилиясын әйтәм, сезгә 10 балл өстәлә. Аңлашылды? Гап-гади җип-җиңел. Киттек. Экран күрсәт әле безгә беренче шәхесебезне. Иң беренче кулай шул синнән булды? Ул алып да бара инде, бии дә. Алып та бара, бии дә. Әйе. Аның тапшыруы да бар бит әле. ТМТВ каналында. Бу безнең татар эстрадасы артисты. Татар эстрадасы артисты, әйе. Эшләпәле, әйе. Эшләпәле? Эшләпәле, әйе. Ну эшләпәле булгач. Энерджайзер. Мин әле Асаф абый түгелме димәкче идем. Алайса бу Энерджайзер булгач, Мөнир Рахмаев. Әйе, Мөнир Рахмаев. 10 балл сиңа, молодец, афарин. 10 баллны алдык, кесәгә салдык, күчәбез икенче шәхесебезгә. Айдар, иң беренче кул синнән булды. Бу танылган урыс киноларындагы киноактер бу. Бриллиантовая рука кебек киноларда у него 12 стульев-та, ялгышмасам. Баш рольдә. Бу рус актеры инде, әйме? Рус актеры, үлдинде ул. Кызганычка каршы. Мин аның авырганын да ишетмәгән идем. Нәрсәләр дип аңлатыйм инде тагын. Кызык, гел шундый комедия рольләрдә у него. Аның үзенең берәр фразалары юкмы, үзенең әйтә торган? Чёрт побери. Чёрт побери булгач инде Андрей Миронов, шулмы? Шул нәкъ үзе. 10 балл сиңа, дөрес. Чёрт побери, шуны белмичә торам, кара әле. Ярар, күчәбез 3нче артистыбызга. Динар, иң беренче кул синнән. Бу безнең бик матур җырлый торган кызыбыз татар эстрадасыннан. Абыйсы бик яхшы кеше аның минем Кем? Абыйсы бик яхшы кеше. Абыйсы бик яхшы кеше. Әтисе бик әйбәт, әнисе әйбәт пешерә. Аның бер клибы бар. Менә ул клипта ул бер кызны ачудан, егеткә ачудан буяп бетерә. Төрле төсләргә, чәчләрен ике якка резинкага куеп, шулай буяп бетерә, аны истә калдырырга тиешсез. Так, буя бетерә булгач, минем истә калган андый бер клип, белмим, Диләрә Илалдинованы кына бар инде. Шул мәллә? Шулай. Hey, 10 балл сиңа лайса. Бара. Ялгыш кына әйткәнем туры тиде малай. Алла. Так, күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Колны күтәрде Айдар. Бу танылган рус поэт була инде ул. Поэт, ага. Күп кенә шигырьләр авторы да. Тумышы ягыннан Русча шигырьләре бар инде. Ялгышмасам, Кавказ якларында күп кенә вакытлар яшәгән. Ага. Берәр шигырын беләсеңме?
Искә төшерә алмыйм шул хәзер. Әйтмә син авыр сүзне ул язмаганмы? Юк. Мыеклы ул. Мыеклы? Әйе. Ул урыслар барсында мыеклы ахыр инде. Исемен, фамилиясы ни инде? Аңладым. Лермонтов. Әйе, менә шул инде Кем әле шул. исеме? Михаил. Михаил Лермонтов, дөрес, әйе. Шул инде. Менә бит 10 балл. Көчкә бергә җыеп чыктык. Әйдә, компьютер чираттагы шәхесебезне күрсәт әле. Җалил. Бу синең дустың, иҗатташ дустың. Минем дус. Бик уста юморист егет. Мазда кош диләрем. Аны экранга куйдылармы ни әле? Рамил Шарапов инде. Масты, конечно. Рамилгә сәлам коштан. Инде шулай итеп безнең артистларыбыз тамам беренче тур үтте. Күчәбез икенче турга, дуслар. Икенче тур, дуслар, тагы да күңелле, тагы да җайлы, бик рәхәт. Мин шулай итеп кулыма шушындый үземнең матур папкамны алам да Айон белән бергә хәзер сезне җыр өлкәсендә сынап тикшереп карыйбыз. Һәр берегезгә өчәр ки уйнатыла. Сезгә бары тик җырны тыңларга, нинди җыр икәнен һәм җырчысын әйтергә кирәк. Айсул ошламасаң синнән башлап җибәрәбез. Син ризамы, әзерме? Әйдәгез, риза. Бисмилlah әйтеп. Риза булмыйча булмый инде, уенга килгәчме? Киттек, беренче җырны тыңлыйк әле. Менә аның кроссовки шушындый. Элвин Грей. Элвин Грей дөрес. Әйе. Җыры. Чык семья кияүгә. Син кешене бутап утырма, ул түгел. Ул сиңа үзе әйтә, чыксын миңа кияүгә ди. Җырның исеме алай түгел. Розалар. Афәрин, дөрес, розалар. Шул микән, Айон, куеп кара әле. Роза гөлкәем дигән җыр булды матур иттереп. Ярар, бусын белдек, күчәбез икенче җырга. Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп Фәрхетдинова. Ага. Ай-ла-ла. Кыш турында анда клибы да бар аның. Этләр дә төшкән. Ага. Исеме менә. Ага. Этләренә хәтлек беләсең, малай. Әйе. Бик матур клип ул. Псиләре бармы? Псиләр юк, ике матур эт белән кышкыны матур гына киенеп төшкән шубаларда. Зәйнәп апа үзе генәме? Фәрхетдинова. Юк, бер парда бар анда, ахырсы. Бер пар түгел инде, ул аның тормыш иптәше. Тормыш иптәше белән мәлум. Зәфәр абый. Әй, Зөфәр абый белән. Нинди җыр? Җырның исеме? Менә Зәйнәп апа, Зәфәр абыйга, Зәфәр абый Зәйнәп апага. Мәхәббәт. Понятно, мәхәббәт икән. Нәфрәт түгел. Менә шундый вакыт нәрсә дип атала? Бәхет. Бәхет инде, ансы билгеле. Мин бик тыңлаткан булыр менә Айон абый. Пиу ди. Җавап булмады, Айон, тыңлат инде. Менә бит. Сиңа дигән инде инде син. Шулай шул, син минеке, мин синеке дип утырасың. Син миңа, мин сиңа кирәк дигән җыр иде. Ну, син бер дә борчылма. Җырчыларын дөрес әйткәнең өчен 10 балл булмаса да бер 5 балл биреп куябыз инде, яме. Рәхмәт. Күчәбез өченче җырга. Эх, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мәккә Мәдинә Мөнәввәрә. Шулмы? Эх, ла-ла-ла-ла. Не, сезнең җыр бит. Не шулайдыр да инде ул. Әйе. Рифат Зарипов. Әйе. Нинди җыр? Эх. Эх, Мәккә Мәдинә Мөнәввәрә. Шулмы? Әйт инде, шул бер җыр бар бит инде минем. Туган тумашалар. Туган тумашалар.
Эх, кудашалар. Шундай приятны минем ижатны белгәнегезгә. Куй әле, шул микән? Туган тумачалар, кудашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар. Эх, кудашалар. Ник сүндердең инде? Шундай приятны. Бик зур рәхмәт. Мин моның өчен сиңа 10 балл бирәм. Ай, рәхмәт. Афәрин, бик зур рәхмәт. Күчәбез инде. Җәлил брат, синең янга икенче уенчыбызга. Менә Җәлил, җырларны тыңладың инде. Ничек уй хисләр кичерәсең? Сиңа да шундый җиңелләр эләгер дип уйлыйсыңмы? Авырлар булыр дип уйлыйсыңмы? Миңа да шундыйрак җырлар эләксә, бик шәп булыр. Бик шәп була. Сиңа да иң җиңелләрен куйдык. Тыңлыйбыз беренчесен. Бип. Мунир Рахмаев. Түгел. Почти. Почти. Шундый аларның биюләре дә, костюмнары да шундый мощный киенеп чыга торган шундый. Стиляга. Егет. Аның исеме дә шундый дәрәҗәле, фамилиясе бигрәк тә. Нинди дуэтлар беләсең, әйт әле. Татар эстрадасындагы дуэтлар. Булат Дилә Нигъмәтуллиннар, Әйе, алар түгел. Лилияләр, Әйе, алар түгел. Эссе төркеме. Әйе, юк алар түгел. Юклар? Юк. Менә соңгы арадагыларны. Айон. Белмиләр. Юк, белмим. Күпме кыланып та карадым бит инде. Куй әле, может тыңлагач исенә төшәр. Ничек яшәрбез болай? Ялгыз яшәү булмай. Беләм, салават белән гүзәлем. Шулаймыны? Әйе. Эх, менә шуны алданрак әйткән булсаң 10 балл буладыр. Найда борчылыр урын юк. Чираттагысын тыңлыйбыз. Киттек. Миләшләрем Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр Хәйретдинов музыкасы, ул җырлый башлаган, күп кеше җырлый инде, ул халык җырына әверелеп бара. Әлеге вакытта аны җырлый. Синең биографиясын сөйли башладың бит инде бу җырның. Дөрес. Моны инде әлбәттә Зөфәр абый язды, үзе дә җырлады. Аны инде ул гына түгел, бик күп артистлар да башкарды һәм соңгысы Алсу Хисамиев җырлаган. Шул җыр. Дөрес, Афәрин. Тыңлыйбыз. Шул Миләшләрем, сез минем сердәшем, йөрәктән сагышларга түгеләр күз яшьләрем. Я миләшләрем, сез минсең нишләрмен дигән әйме. Аягыма итегем юк, язлар җиткәч нишләрмен дигән берәү. Так, бик әйбәт, дөрес җавапны алдык. Тыңлыйбыз өченчесен. Эльмира Сулейманова. Ага. Яшик җаным. Сүзләре шулай, әйе. Җырның исеме белмим. Менә Мәхәббәт. ахырын әйтәм. Менә шул фасыл син икән ди ул. Менә шушы фасыл син икән ди. Яз. Син яз. Язым син, да? Ничек була? Ну, наверное, инде дамы нетмы ансыр хәзер Айон әйтә. Айон шул микән? Менә сиңа кул чаптыр әле баштан ул. Ташый сулар баралыгын, кайтарып язларына. Кайтырдым минем мәхәббәт бәгъде язларыма. Шундый матур җыр. Һәм син аны дөрес иттереп җавап та бирдең. Балны да алдың. Бик зур рәхмәт әйтәбез. Шулай итеп, бездә җырлау тапшыруның икенче туры һәм без Динар янына киләбез. Динар, син әзерме? Әзер.
Жырларны беләсең инде, барсын да почти, әйме? Кем белгән инде смотрение дип куясыз. Әйе, шул ансы да бар. Киттек, беренчесен тыңлап карыйк әле. Кем әле теге? Садриев, Ранил, Раил. Раис, исме Рамилме, Ранилме? Эх, яшь чак бар иде. Эх, дәрт бар иде, яшь чак бар. Әйе, ех дәрт бар иде дигән жырчының кызының исеме ничек? Ранилме, Рамилме, Ранилме, Садриев. Менә мин сорарга тиеш, Ранилме, Рамилме дип, син түгел. Хәзер ашмас. Теге таза гына бер егет бар бит инде. Әйе, таза җегет ул әйе. Миннән бер 5 килога тазадыр инде. Хәзер Әйе. Ну син р дип дөрес башлап. Рамил. Рамил дөрес. Фамилиясе? За Әйе, Ри- за. Юк. Закиров. Афәрин дөрес. Айон куй әле. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шигәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде дип җырлый 27 яшендә. Әйе, бик матур җыр, бик энергичный җыр. Тәк тыңлыйбыз чираттагы икенче җырны. Үзешчән булып йөргән вакытта минем репертуарда бар бу җыр. Җаныкаем, җанашым Булат Байрамов белән Ләйсән Гимаева. Афәрин дөрес. 10 бал. Куй айон. Җаныкаем, җанашым, сиңа түләп карашым, гомер буе янәшәндә килә минем барасым. Эх, шыннан да жаным жанашым дип кенә яшәргә насыйп булсын инде барыбызга да. Һәм тыңлыйбыз 3нче җырны. Гөлкәем, Назлы Гөлкәем. Дөрес, җырның исеме Назлы Гөлкәем. Салават абый да җырлады. Һәм шулай ук безнең кем? Ие шул үлеп китте. Әлфия Абзалова. Дөрес, әйе, безнең легендабыз. Айон куй әле, тыңлат әле. Шыннан да Әлфия апа Абзалова бүләк итеп калдырган җырлар безгә. Рәхмәт, Динара, сиңа бик зур рәхмәт әйтәбез. Почти бөтен җырга да дөрес җаваплар алдык һәм күчәбез Айдар синең янга. Кәефләр ничек? Әйбәт. Кәефләр әйбәт, елмаеп кына утырасың, җырларны тыңлап утырасың. Бунака үзеңә ниндирләр эләгер икән, ә? Белмәйбез инде, тыңлап карыйбыз. Мин дә белмим. Айым ниндине куя, шундыйны тыңлыйбыз инде. Киттек беренчесен. Мөнир Рахмаев. Юк. Юк, Мөнир Рахмаев. Булар шулай ук дуэт. ТМТV каналыннан бик кишаларның клипларын да әйләндерәләр, клиплар төшертәләр, җырлыйлар. Яшь Ризат һәм Зинира Рамарзановлар. әйе, дөрес, шулар җырлары нинди? Сириннәр мисың? Сириннәр дигән җырлары да бар, ул түгел. Менә бу куплетта кушымталарында бер генә сүз аларның. Кушымталарында бер генә сүз. Уп, син мине. Үпкәләмә. Үзе былай карый. Үзенең ишеткәне дә инде. Дөрес, әйе. Риза Шимира. Бар. Үпкәләмә. Айон куй инде, тыңлый. Менә бит әймеш, сүзләрен дә бик истә калдырырга җиңел. Үпкәләмә дип кенә торасың. Әйбәт, бусына белдек. Тыңлыйбыз икенче җырны.
Жауап. Вот ауыр болды мынсы. Аумитр. Қиын жар қойдаң. Yok, менә мен сиңа ярдәм итәм бит инде кыеннарына. Булар 4 тәү җырлыйлар сәхнәдә. 4 шибәр, 4 сылу. Даже. Аларның төркемнәренең исеме дә Ямле төркеме. Менә дөрес, ямле төркеме. Ага, ярдәм итәм бит, күрдең? Исемен аңладым. Ага, җырларының исемнәре ничек була? Күйі таныш, конечно, Ага. Эх. Юк. Неше керексің? Менә тәрәз төбендә нәрсәләр? Гүлләр. Әйе, алар нишле гөлләр? Гүлләр үсә. Ой, молодец, тай, каям беләсең син. Айон, кой, жыр. Canımız kaymin sandırsın Ayın sayrar yerimden Narında seni sağlam sayın Эх, менә бит шундай җырларның берсе булды. Һәм соңгысы 3нче җырны да тыңлыйбыз да җавапны алабыз. Җыр. Агыйдел. Кит әле, дөрес. Җырчысы кем? Җавап 1, 2, 3. Тулы җавап. Агыйдел ага. Җырның исемен әйткәнең, инде җырчысын белмәдең. Тыңлап тып күрсәт әле, Айон. Бәлки. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул ягыларга синең янга алып байла еллары. Нинди җигит җырлады моны? Бер җигит җырлады инде әйме. Илшат Сафин исемле җигит, Агыйделнең буйлары дигән. Менә точно. Ярар, борчылыр урыннары юк. Шуның белән без икенче турның да ахырына килеп җиттек. Аллага тапшырып күчәбез. Ничәнче турга? 3нче турга күчәбез, дуслар. Киттек бергә. 3нче турда без янәдән дуслар экранга әйләнеп кайтачакбыз. Безгә янәдән экранның ярдәме кирәк була. Хәзер экранны мин дә күрәм, сез дә күрәсез. Экранда төрле башваткычлар, төрле рәсемнәр пәйда була. Сезгә шуларны бергә кушып, ниндидер бер җавабын табырга гына кирәк була. Аңлашыла бит инде, шулай ук урыннан кычкырмыйсыз, кулны күтәрәсез дә җавапны әйтәсез. Һәм 10 балны аласыз. Ә монда инде уйлап утырырга вакыт юк. Бары тик 30 секунд вакыт бирелә. Беренче биремдә сезгә 3 сурәтнең уртак ягын табарга кирәк. Карыйбыз, игътибар экранга. Җәлил, Стройка? стройканың татарчасы ничек була? Төзелеш? Молодец, дөрес, төзелеш. 10 бал синеке. Икенче сорау, шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Ага, иң беренче кул синнән булайсылы. Армияда хезмәт итәләр. Столица менә монда. Әйтсәң йөріме? Ярый. Англия. Ә? Англия. Ну, почти. Ну, почти. Англияның башкаласы. Лондон. Афәрин, дөрес, Лондон. Өченче сорау. Хәзер экраннарда танылган башкаручыларның танылган клибыннан кадр булачак. Сезгә башкаручысының исемен һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Айдар, иң беренче кул синнән булды. Бу Алсу Азат Фазлыевлар. Ага. Клибы Уфта дими, ихта дими, гөрләп кирәк яшәргә. Дөрес, афәрин, 10 бал синеке. Һәм 4нче сорау. Тагын 3 сурәт карыйбыз. Әкият. Әкият билгеле. Әйе, әкият. Җәлил. Самолет. Летательный аппарат. Син рус мәктәбендә укыгансың ахыр. Летательныйның Ошу. Ошу. Дөрес, ошу, Җәлил, дөрес әйттең, ошу. Һәм 5нче соңгы сорау. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Игътибар белән экранга карыйбыз, дуслар. Тагын Җәлилдән кул булды. Молекула. Молекула, ага. Менә Микроскоп. әйт. Әйдәйдә сине. Биология.
Микроскоп. Микроскоп, сен бірсің айтасың. Айдар нәрсе дедің? Можно? Биология. Дұрыс, биология. 10 бал сенікі. Енді достар, біз енді 3 турының да ақырына якынлаштық. Қазір барыбыздың да неше бал топлағанын әйтір вақытта келіп жеткендір. Ну, міне достар, неше шар бал жедік деп ойлап отырасыз екен енді өзіңіз. Айсұлу, сен асырайым әлі. Неше бал деп ойлайсың? 35. 35. Дұрыс санап барғансың, 35 бал сенікі. Шыннан да. Жәлел, сенікі көп ме? Күпме болса да барса да менекідер енді. Шолай барса сенікі 50 бал сенікі. Әйбәт енді. Сенары сенікі де шолай өк. 50 бал дұрыс. Айдар сенікі? Санамадым, Рифат. Міне мен санап бардым. 60 бал жиылған сенікі. Ең көбі сенде Айдар. Енді жәмәғәт балларını білдік. Қазір көшәбіз. Ең рәхәт 4-ші турға. Dördüncü turda siz özünüzün әзірләп келген жырлауы тапшыру үшін, тамашашылар үшін әзірләп келген өзіңіздің ең матур, ең güzel, йөрәк түрләрегездән шыққан матур жырларыгызны бүләк итәчәксез. Шуның үшін біз енді янәдән Айсылу сине шақырып чыгарыйк әле бирегә. Рәхим ит әле. Güzel bakşamda üsken Şıklı şeşegim bitsin Tomşı tomşı jıyılgan Dolu bəxtim bulsin Kıyaşlı günde yağan Жылы яңғырым bulsin Көңеліме кіріп қалған Дolu bəxtim bulsin Көңеліме кіріп қалған Дolu bəxtim bulsin Günlerimni yaktırtkan Sönmez yıldızım bitsin Yaktı tuğan ay sıman Dolu bəxtim bulsin Benim işim güne vakın Saf sulu şişmem bitsin Siyuk hissi taşıp durgan Dolu bəxtim bulsin Siyuk hissi taşıp durgan Dolu bəxtim bulsin Güzel bakşamda üsken Şıklı şeşegim bitsin Tomşı tomşı jıyılgan Dolu bəxtim bulsin Kıyaşlı günde yağan Жылы яңғырым bulsin Көңеліме кіріп қалған Дolu bəxtim bulsin Көңеліме кіріп қалған Дolu bəxtim bulsin Günlerimni yaktırtkan Sönmez yıldızım bitsin Yaktı tulgan ay sıman Dolu bəxtim bulsin Benim işim güne vakın Saf sulu şişmem bitsin Siyuk hissi taşıp durgan Dolu bəxtim bulsin Siyuk hissi taşıp durgan Dolu bəxtim bulsin Dolu bəxtim bulsin Oy Ayсылыш. Әфәрин сөзігіне сеңа. Бек зор рәхмәт. Шыннан да бәхетләребез, мәхәббәтләребез һәр вакытта тулып кына торсын дип әйтәсе килә. Һәм инде
Безнең теләк бер булса, җырлау көнең теләге үзенчә. Тулы бәхет бирер микән, әз генә тутырып бетермәс микән, ансын экраннан күрәбез инде. Игътибар экранга. Менә бит, 88 балл. Начар түгел инде бу, бик әйбәт, бик яхшы. Җәлил, менә кул чабып кына утырма әле, рәхим ит әле, үзең дә чык әле монда. Мәзәкәләре халыкта бик күп йөри. Кем ничек әминне уңдым, мировой минем әбей, әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше, әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Йоу диеп үлеп тора, кырын сүзләр сөйләмей, аны ничек мактамыйсың, шәйен мәйен жәлләмей, әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше, әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Рәхмәт сиңа, әбекәем, түрләреңдә утырам. Мин дә бит синең кызыңны үп итеп кенә торам. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Әби туфрагыннан дип юкка әйтмиләр, күбрәк булсын җир йөзендә сезнең кебек әбиләр. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Әбекәем җошым минем, тырышуңган шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргән киңәше. Менә бу караоке аппаратурында жюрида тещалар утырша, малай. 1000 балл бирәләр сиңа моның өчен. Афәрин. Бу җырны миңа да бирсең әле, кайткач тещага җырлыйм тоже. Минем теща да шундый мировой. Ну, караоке аппаратының балларын алмыйча булмый. Күпме куяр икән? Карыйк әле. 86. Әйбәт, 86 менә дигән бал, бик шәп бал. Шулай итеп, без җырлаукеда 4нче тур һәм Динара сине чакырып чыгарабыз сәхнәгә, сәхнә түрләренә. Син безгә нинди матур җыр әзерләп килдең? Мин бүген сезгә сәхнәгә чыкканда иң беренче җырлаган җырымны җырлыйм. Гөлфия Шакирова сүзләре, Сәйдәш Хәсәнҗанов көе сиңа. Без рәхим итеп тыңлыйбыз сине.
yaşayan yaratısı. Ömür boyu seni izledim. Mene taptım yüreğime de yara. Yaşkaşılandılar gözlerim. Yaşlığımın güzel yetkerisin. Nurlu yazım dövgü süyüğüm. Yüreğimde kaman şeşke ada. Sina digenime gabet gülüm. Yüreğimde kaman şeşke ada. Sina digenime gabet gülüm. Senin hasret benim hasret hazır. Ernülerin yürek türmede. Günelümde yaşısı yok ise. Sen pek yakın bana bugüne de. Yaşlığımın güzel yetkerisin. Nurlu yazım dövgü süyüğüm. Yüreğimde hamman şeşke ada. Sina digenime haber gülüm. Gün tamasa selametlik sırap. Barıp bir Xudayga yalvaram. Ömür boyu sana da baram. Xıyalımda senin bilen kalam. Yaşlığımın güzel yetkerisin. Nurlu yazım dövgü süyüğüm. Yüreğimde kapan çeşke ada. Sina digenime gabet gülüm. Yaşlığımın güzel yetkerisin. Nurlu yazım dövgü süyüğüm. Yüreğimde kapan çeşke ada. Sina digenime gabet gülüm. Yüreğimde kapan çeşke ada. Sina digenime gabet gülüm. Aferin, rahmet, bek zor rahmet. Şunday motor jırlar bilen ko'ngillaribizga kirganing uchun, shu jırlarımla kirib qolganing uchun deb aytasi kela. Ham endi shulay yo'q, Singada bizning karaoke aparati o'zining bayasin qo'ya. Qarag'ani, necha bal qo'yirm ekan? Oo, 90 bal. 90 bal aybat endi, nashar tug'il. 90 bal aybat. Biz devam etamiz. Qo'ydar. Seni chaqirib chiqaringlar beriga, rahim etali. Seni meni killengemeni, şol seni meni killengemeni. Seni meni killengemeni, şol seni meni killengemeni. Roza gülü üç tarmaklı, o anın birisi seni meni. O anın birisi seni meni. Basalistan o kız Naristana. Basalistan o kız Naristana. Sizning üçününe yaşayım, sizning üçününe yaşayım şuşu Tataristan'da. Basalistan o kız Naristana. Basalistan o kız Naristana. Sizning üçününe yaşayım, sizning üçününe yaşayım şuşu Tataristan'da.
Zenger kulak kuşuna, zenger kulak kuşuna, zenger kulak kuşuna, zenger kulak kuşuna. Kimlergene aşık bulmaz, kimlergene aşık bulmaz bu muhabbet kuşuna. Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Başkırtistan'da. Vallahi tecrübe bulmazsın, billahi tecrübe bulmazsın. Vallahi tecrübe bulmazsın, billahi tecrübe bulmazsın. Mında bulganı mında kalsın, gaybi tecrübe bulmazsın. Gaybi tecrübe bulmazsın. Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Vallahi tereyek girek, vallahi tereyek girek, vallahi tereyek girek, vallahi tereyek girek. Kupşırlağaç temimi de tamami tereyek girek, tamami tereyek girek. Şol Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Başkırtistan'da. Basalistan kıstan Arıstan'da, Basalistan kıstan Arıstan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Şuşa Tataristan'da. Sizin işini yaşayım, sizin işini yaşayım şuşa Tataristan'da. Aslan! Malades! Aydan, aferin! Şef! Mine hazır Başkırtistan'da qarab o'tirgan, Tataristan'da qarab o'tirgan Kireshin jigitlerimiz, qizlarimiz, apalarimiz, yigitlerimiz şotlanıp, jırlashib o'tirganlardir hali. Bek motor jırlarimizning birsin bila gitding. Malades senga. No bizning maladeslik ko'pmiga endi ol. Mana shusha aparat qo'ya endi bitin malades so'zlarin. Qarang hali necha ball ko'rsatar ekan. Mana bu 90 gina tugil, biri de var. 91 ball senga. Endi hurmatli bizning jırlauga topshiriqni qarab o'tiruvchi tomoshachilarimiz. Motor ittirib boshlanib ketgan edi. Vaqt uzgani sezilmaydi. Endi nihayat 4-chi turimizning da oxirine yaqinlashdik. Demak bizning efir vaqti o'tdi degan so'z. Hozir endi qaysig'izning necha ball to'plab, nechanchi o'rinda ekanini aytir mezgillarga kelib jetdi. İxtibor tinglaymiz. Hem men qo'lima do'stlar shunday motor o'zimning papkamni olamda. Siz endi tutunibroq o'tirig'iz, qaysig'iz necha ball, necha o'rin olganini bildirishing. %23 ball to'plagan 4-chi o'rinni olgan o'yinchimiz Aysulu Taqiyunuzova. Rahmat Aysulu, chiqib basmında. Hem endi şulay %36 ball bilan 3-chi o'rinni yo'llagan yigitimiz Jalil G'aybadullin. Jalil, vof, mana qishqirib kelib chiqadi. Hem endi mana %40 ball iyasi kim deb o'ylaysiz endi?
ikinci orunni yauladı bizning Dinar Shaydolina. Dinar rahim eteli, шығып bas. Hem indi bizning absolut jingishimiz birinchi o'rinda %51 bal jig'an Aydar Sarvarov. Aydar шығып bas, rahimit. Indi biribizde vuruşulmayız. Şundan da cemaat mında indi urun yaulağı elbette rahattır indi. No oyunda katnaşığı özü tağı da rahatıraq. Şuna göre 4-nji, 3-nji, 2-nji urun yaulağan oyuncularımızga biz buleksiz kaldırmayız. Bizning İva Mebel fabrikası mahsus sertifikatlar bilen bulekli. Rahim etip kabul etip alığız. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Инде безнең беренче урын яулаган Айдар сиңа менә шушындый TMTV каналыннан махсус сертификат белән бүләкләнәсең. Синең инде үзеңнең иң яраткан бер матур җырыңны TMTV экраннары аркылы күрү мөмкинчелеге бар. Шулай итеп, әле ул гына түгел, безне карап утырган тамашачыларга әйтә торган сүзләрең булса, рәхим итеп үзеңнең сүзләреңне дә җиткерә аласың. Хөрмәтле тамашачылар, мин бу проектта катнашуыма бик шатмын. Һәм теләгән кеше гомумән куркып тормагыз, катнашыгыз, җиңгез. Бар тик шул гына теләкләр сезгә. Бер нәрсәдән курыкмагыз. Шуннан да бик зур рәхмәт. Айдар, шуннан да дөрес әйтәсең, сез дә карап утыручылар, әгәр дә безнең белән шушы ук сәхнәдә, шушы ук җырлау тапшыруында катнашасыгыз килсә, бернинди киртәләр юк. Без сезне шушы сәхнәдә, шушы залда көтеп карабыз. Бары тик аның өчен шушы электрон адреска үзегезнең фотосурәтләрегезне, аудио язмаларыгызны, видео язмаларыгызны гына юлларга кирәк. Инде монда килгәч, рәхәтләнеп бергәләшеп, җырлап биеп, күңел ачачакбыз һәм сезне шушы экраннардан күрсәтәчәкләр. Рәхим итегез, килегез. Yazның нуры жылытмаса, бергә салкыны тия. Әллә назлар җитмәгәнгә, шәшәк атмаган шия. Шия, ялгыз шия, моңаеп башым ия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шия, ялгыз шия, моңаеп башым ия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Арышымнан аңларсың дип күзләремне яшерәм. Хисләремнең бары белән тугры сердәшем шия. Шия, ялгыз шия, моңаеп башым ия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шия, ялгыз шия, моңаеп башым ия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Сулышымнан аңлыйсыңдыр, йөрәк тынгысыз ибә. Хисләремнең саф шишмәсе, дөнья күргәнче кибә. Көя, йөрәк көя, яшерен генә сөя. Минем сөюдән янганны, әллә аңлыйсың шия. Шия, ялгыз шия, моңаеп башым ия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Минем сөюмдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шәшәк атмаган